республикага миллиардтан артык акча кетирүү максаты. Ол инде биздин 4 университетибиз: Үфө университети, Нефтяной университетибиз, Аграр университетибиз һәм Медик университетибиз. Алар 4-се дә үз урыннарын яклап алып калдылар. Әлбәттә, инде киләсе елга куябыз инде позицияларны яңарту һәм икенче позицияга ул университетларны күчерергә инде бүгенге көнне инде менә алганда инде 26лаган университет Россия Федерацияда үз урыннарын югатканнар. Безнең университетлар үз урыннарын саклап калдылар. Һәм Аграр университет шулай яңалык булды республикасын, шулай уның бу позицияларда үз урынын ышанычлы яуламалы. Ул элгәр елны ул приоритет 2030 программасына кергән, бу елны үз программасын яклап, тагыла өченче группага керде. Менә ошо рейтингта уларның үз урынын билдәләүе ул нинди күрһәткечләргә бәйле, ул ничек баһалайлар? Анда рейтинглар күп, иң төп максаты алар программа ничек үзләренең көн күрешен киләсәккә күрәләр. Менә ошо хәзер инде программа приоритет 2030 ул төп максатта бөтен университетта яңартылды һәм яңа задачалар куелды. Хәзер инде иң төп максаты инде ана шул технологик суверенитет һәм ничек инде ошо югары уку йортлары шул технология илнең, республиканың технологик суверенитетына нинди өлеш индерә алалар һәм ничек инде үз киләсәген күрәләр, 2030 елына нинди максатка ияләшәләр һәм нинди университет булып үзләрен тоялар. Менә ошо ни белән алар шул программаларны яклыйлар. Гомумән алганда технологик суверенитет ул президенттың төп талабы. Һәм буның буенча байтак кына эшләр эшләнә, Башкортстан галимнәренең, вузларының бына ошо үсешкә, технологик суверенитет буенча үсешкә индергән өлеше нинди дип баһалайһыгыз? Элгәр елны инде әйтеп киткәндә инде ошо технологик суверенитет буенча гына инде 717 миллионлык грант республика югары уку йортлары һәм гыйлем учреждениялары башкарылдырганнар. Хәзер бүген көнне инде килгәндә инде Россия гыйлем фондына менә регион белән бергә заявкалар бирелә. Республика инде бу технологик суверенитетта иң көчле позициялары ул химия һәм транспортная мобильность, яңа машиналар һәм станоклар оештыру мәсьәләсе буенча инде әле хәзер республикага яңа фән направлениесе ул фотоника. Шуңа да республика хәзерге көнне инде заявкалар бирә. Үзенсә инде үзенең көчен тоеп, республикада гыйлемнәр ана нинди киләсәккә технологик суверенитет буенча хөкүмәт башлыгы задачалар куйган, ошо трендларга тиеш булып кына калу түгел, эш белән башкарырга уйлыйлар. Фотоника нимә ул? Фотоника ул фотоника ул менә ней буенча инде монда республика безнең заявочный фотониканың инде ул яңа направление нигә фәнлектә инде лазер һәм яңа оптический приборлар ошо нигә инде дәрәҗәгә яңа әйтергә мөмкин хәтта яңа оешма безнең инде республика электән үк химия һәм станок не буенча көчле, менә фотоника яңа инде максат. Уңышлар теләгән галимнәргә шулай бит, сыныпта каланышлары бу җәһәттән зур булсын дигән теләктәбез. Фән һәм югары белем үсешен әлбәттә Евразия фән һәм мәгариф үзәгеннән тыш күз алдына китерә алмайбыз, менә уның буенча нимәләр әйтергез? Евразия фән һәм югары уку центры инде ул безнең оешмага керә, комитетның составына керә һәм бүген көнне инде әйткәндә инде алар уңышлы гына эшләп килделәр. Элгәр елны инде алар гран-при яуладылар научно-популярный туризм буенча. Бүген көнне үзләренә зур максатлар куялар һәм аларның төп максаты инде ул эш куарларына, бизнесны, фәнне
һәм белемне берләштерү, яңа технологияларга оештыру. Менә шул максатта инде аларның зур эше башкарыла һәм бүгенге көнне инде әйтеп киткәндә инде аларның күп 2025 елны ябылган отчетларда инде күп максатларга еш булганнар. Ул яктан инде генный технологиялар буенча безнең республикада инде бик зур эш башкарылган, генотипический ниләр буенча бүгенге көнне Евразийский НОЦ үзенең эш форматын икенче темаларга алмаштыра һәм ул темалардан инде ул яңа химия, хәзер инде шундый тема һәм транспорт, мобильность. Әйт әйткәнсә. Алдан әйтеп үтәүсә. Шулай ук бына Азат Адибович 26 ел башланды һәм ул нимә һәмән итә каласак, югары уку йортларының инү буенча кагыйдәләрендә үзгәрешләр инә. Ул 1 сентябрьдән үткәсенә инә. Шул исәптән бына быел 11 сыйныфны тамамлаучыларга, бәлки колледждан югары белем алырга теләүчеләргә нинди нимәне истә тотырга кәңәш итәргә? Үзгәрешләр бар. Приемный компанияның правилаларында ул инде беренчедән сез әйтеп киттегез, дөрес, колледжның укып беткән абитуриентларына үзгәрешләр профильный направление гына кереп буласак, юристка беткән икән юристка, укытучыга беткән икән укытучыга гына бара алсак, югары уку йортына инде һәм ЕГЭ бирмисә. ЕГЭ бирсә инде калган ниләргә иелешә ала. Ул беренчедән. Икенчедән инде бу елны приемная компанияда икътисад, юриспруденция һәм популяр специалистларга Рәсәй буенча 45 меңгә урын кәметелгән һәм лимит күчерелә. Шул абитуриентка инде менә бу елны февраль айында егене сайлаганда инде сайларга кирәктеге популяр специалистларга түгел, әлбәттә дөнья шартларында кирәкле һәм Рәсәйнең кирәкле специалистларына, ул технологик, инженерный эш табып булырлык. Шуңа инде хөкүмәт бу елны теге түләүле урыннарга да ограничение куя. Менә шул икътисад, юриспруденция, инженер направлениеларын алганда инде нефтегазовое дело дигән направлениега да ограничительный ниләр куелган, лимитлар. Шуңа инде абитуриентларга карап бу елны егене сайлап февраль айында һәм менә уйлап ул тиклем теге популяр дип әйтим инде популяр специалистларга карамаска нинди технологик шартлар 2030 елны һәм киләсәктә кирәкле специалистларга карап кергә кирәк. Өченчеләрдән инде үзгәрешләр приемный компанияда ул теге целевой наборга, максатлы укуга кертелгән бу елны инде целевой набор республика килемендә 6%, аны без 10% килемендә куябыз үзебезгә задача иткәргә. Һәм бу елны инде целевой набор буласак инде Госключ системасында һәм абитуриентны конкурсный основада сайласак Госключ. Ул икенче төбәктән булырга да может целевой наборга. Шул менә шундый яңалыклар кертелгән. Һәм 4-сеннән әйтеп китәс килә инде элек югары уку йортларының үзләренең укырга индерү системалары бар инде. Хәзер инде 3 система гына кала. Ул госуслуги системасы аша кирип була. Почта аша документларны ибәреп була, яки приемный комиссияга, индерү комиссиясына килеп, югары уку йортының документны биреп була. Теге югары уку йортларының үзләренең системалары булмыйсак. Бөтәһелә бер системага бер системага, бер формат, конкурсный позициялар инде берләштерелә. Бына шундый яңалыктар була. Көтелә димәк 11-ләрдә. Азат Атипович, шулайтып 26 елга әлеге вакытта комитет үзенең эш планын расладымы? Нинди нияттәр бар? Расладык, әйтеп киттем инде 5 төбәкнең санына керергә, фән һәм технологик үсеш буенча. Беренчедән инде һәм бүгенге көнне инде абитуриентларны карап киткәндә инде икенче төбәкләрдән безгә илгәре елның приемный компаниясында килгәне 12% абитуриентлар, аларның санын күбәйтергә икенче төбәкләрдән килгән абитуриентларның
Икенче илләрдән килгән абитуриентларның саны 10 меңгә арткан инде. Аларны да күбәйтү максаты куелган һәм республиканың менә көтәбез контрольный цифры приема бюджетка приемны күбәйтү һәм безнең әле демографик үсеш бара. 2015 елга тиклем менә контрольный цифры приеманы әле күбәйтергә максатлар, планнар тоже бар. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә, артабанда ошондай уңышлар юлдаш булһын. Безнең фән эшмәкәрләренә яңа фәнни ачышлар теләйбез. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортостандың фән һәм югары белем буенча дәүләт комитеты рәисе урынбасары Азат Фәттахов мәйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.